Біздің бүгінгі шығарылышта ике үшін міндер тышлары тегуші татар әбилері, коронавирустан құтылары үшқан уфа табиблары һәм шоколад. Просто шоколад. 6 ел элек Свердлау өлкәсендә инде үлеп баручы кеше Турыш авылына жан өргән Гүзәл Санжапова икея белән яңа проект башлап җибәргән. 2014 елда Гүзәлнең бабасыннан 69 баш умарта кала һәм алар аны нишләтергә белмәгәннән соң Гүзәл краудфандинг системасында акча җыеп Германиядан махсус җиһаз кайтарта һәм әлеге җиһаз ярдәмендә балны күпертеп, крем ясап, анда җиләкләр кушып, җиләкне әбиләр җыя, авыл әбиләре. Шуны сата башлыйлар. Шуннан соң Coca-Cola дигән бренд үсеп китә. Бүгенге көнгә кадәр Гүзәл кеше Турыш авылында балалар мәйданчыгы төзи, куен рәтли һәм киләчәккә аның иң зур максаты инде әлеге максат буенча эшләр башланганда авылда клуб, чәчтарашханә, кибете булган мәдәни иҗтимагый үзәк төзү. Һәм әлеге авылның тарихын, әлеге авылның бүгенге көндәге хәлен, андагы эшләрнең ничек баруын Coca-Cola'ның Instagramында һәм сайтында күзәтеп барырга була. Һәм теләгән кешеләр анда материаль яктан ярдәмдә итә алалар. Һәм Икеяда хәзер кеше Турыш авылы әбиләре теккән мендәр тышлары алырга була. Отырстыл дип аталган әлеге коллекция Икея белән берлектә оештырылган 5 февральдән инде сатуда. Һәм инде яхшы гамәлләр турында сөйләгәч, искә төшеп китте. Соңгы арада еш күзгә чалына башлады Фирдус Тямаевның бу елның җәендә үзенең туган авылында мәдәният йорты ачырга җыену турында хәбәрләр. Бу инде сүздә генә калмаган. Фирдус ул Түбән Нурлат авылыннан, Нурлат районының әлеге авылда ул бу елны үзенең инесе һәм инесенең дуслары белән иске мәдәният йортын сүткәннәр һәм бу елның җәендә алар яңа мәдәният йорты төзергә телиләр. Һәм шулай ук инде берничә урамга алар таш юлы җәйгәннәр. Киләчәктә Фирдус картаймыш көндә барбыр авылга кайтасы кеше минди дип әйтә икән. Һәм ул авылда җитештерү цехмы шундыйрак берәр әйбер ачып җибәрергә тели икән. Ул үзенең авылын үсеп китүен һәм чәчәк атуын тели. Һәм шундый максат белән берничә ел элек ул Фирдус түгел, Тямай Фест дигән фестиваль башлап җибәргән. Әлеге фестивальгә ел сайын 20 меңнән артык кеше кайта икән. Шулай ук киләчәктә Фирдус әлеге бәйрәмгә, фестивальгә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановны да чакырырга тели икән. Менә шулай. Безне тиздән транспорт инкыйлабы көтә ахры. Казанда тиздән дигәнен белмибез кайчан, берәр кайчан дигәнне аңлата инде. Яңа терминаллар барлыкка киләчәк. Кешенең йөзен тану технологиясе булган биометрик терминаллар безгә эшне шактый җиңеләйтәчәк дип көтелә. Һәм эшләү принцибы бик гади булачак. Махсус мобиль кушымтага селфи төшереп кертәсең, үзеңнең картаңның данныйларын кертәсең, мәгълүматларын, һәм алга таба син шулай рәхәтләнеп кенә йөри аласың, киләсең, елмаясың, кирип китәсең. Шәп. Мәскәүдә исә бу терминаллар 2020 елның азагында ук инде барлыкка килергә мөмкин. Һәм шулай ук Казанда, шулай ук белмибез кайчан, берәр кайчан кондукторларсыз түләү системасы да урнашырга мөмкин. Ягъни автобуска кергәндә анда терминал тора, син түлисең, кирип китәсең. Әмма монда инде тагы бер әйбер килеп чыга, анда пробкалар барлыкка килергә мөмкин. Киләчәк. Санкт-Петербургта инде мондый практика шактый киң таралган икән, әмма кондукторлар бөтенләй юк түгел. Кондукторларны переквалификация үткәргәннәр һәм хәзер алар контролерлар булып саналалар. Ягъни түләмәүне генә тикшереп торалар инде. Бу бик кызык һәм шәп әйбер, әмма монда кешенең фотографиясын күрсәтеп кенә дә кирип китүчеләр барлыкка килмәс микән? Гомумән бу мөмкин әйбер микән? Кешенең фотографиясын гына күрсәтеп кирергә. Һәм бу безнең шәхси мәгълүматларга атака башланмас микән моннан соң хакерлар тарафыннан? Белмим, монда нинди бәйләнеш бар, әмма сакланганны Ходай саклар дигәндәй. Мин сакланганның Ходай сакларны башка җирдә әйтмәкчiyim. Бүген бөтенесе нәрсә турында сөйли, бүген бөтенесе коронавирус турында сөйли.
Шул исәптән бездә бөтен дөньяда ниндидер влияниесе булган, ничектер ярдәм итә ала торган кешеләр, танылган кешеләр үзләреннән өлеш кертергә тырышалар. Әлеге ширне дәвалауга, мисал өчен танылган актер Джеки Чан әлеге ширгә дәва табучы кешегә 1 миллион юань сум бирәчәге турында хәбәр иткән. 1 миллион юань күпме була икән ул? $150 мең где-то. Ага. Шулай ук Кытай Камор дуслыгы берләшмәсе җитәкчесе Кытай илчесенә маска сатып алырга 100 евро акча биргән. Бу көлке шикелле яңгыраса да, чынлыкта моның артында бик җитди һәм солидарность билгесе ята дияргә кирәк инде. Чөнки Кытай Камор утрауларының бәйсезлеген таныган беренче ил. Шуңа күрә бу Без һәр вакыт сезнең яклы, без сезгә ярдәм итәргә әзер дигәнне аңлата торган жест. Кыскасы. Әмма монда бөтен дөнья ничектер ярдәм итәргә җыенып йөргәндә, Уфа табиблары 8 ай Пекинда эшләп кайткан Илья исемле егет Россиягә кайтып төшешкә үк беренче эш итеп хастаханәгә барып коронавируска анализ бирергә тели. Әмма Уфа хастаханәсе хезмәткәрләре аны кычкыра приемный покойга кертеп җибәрәләр һәм аның белән сөйләшүне үзләренең бүлмәләренә кереп утырып бикләнеп шуның ашагына дәвам итәләр. Ахыр чиктә егетне барбер тикшермиләр, анализлар алынмый һәм егеткә черный фотошоп китәргә киңәш итәләр. Бу бөтенләй көлке инде. Мин бу табибларның Гиппократ анты бирүләре турында, аларның кешеләрне дәвалау һәм тикшерүләре төп беренче вазифалары булуы турында әйтмим дә, бер яктан бәлки бу табиблар әллә коронавирус белән авыручы бер кеше дә үзләренең хастаханәләренә килмәс дип уйлаганнармы? Нинди халатность бит инде бу, көлке әлбәттә, әмма әгәр дә ул кеше чынлап та авыру булып чыкса, алар аны шулай җиңел генә башка кешеләр янына чыгарып җибәргәннәр, алар аны изоляторга я кайда кертергә тиешләр иде бит инде, уйлап карасаң. Һәм монда мине куркытканы икенче әйбер, бәлки табибларның шулай эш итүләренең асыл сәбәбе башкададыр. Әлбәттә, безгә әйтәләр, Россия хастаханәләре коронавирус белән көрәшкә 100% әзер, барлык чаралар күрелгән. Бәлки алай түгелдер. Ни өчен ул табиблар коронавирус турында ишеткәч кыргыйларча шулай бикләнеп качып утыралар? Димәк, аларга бу турыда рәтләп аңлатылмаган, димәк, чаралар юк, дәвалау һәм профилактика чаралары юк булып чыга бит инде. Бәлки алай түгелдер, әмма шундый уйлар куркыта. Чынлыкта алай булмасын иде. Рәхмәт. Һәм монда планлаштырылмаган хәбәр, мин бу турыда язмаган идем, сөйләрмен дип уйламаган идем, әмма бик каты нервыма тиде дип әйтик. Беләбез инде, октябрьдә, 2020 елның октябрендә җан исәп булачак, ягъни халык санын алу, һәм Росстат җитәкчесе Павел Смелов шундый белдерү белән чыккан, кешеләр үзләренә берничә милләт сайлый алалар, хәтта 3-4 милләт һәм берничә туган тел сөйли алалар. Моның нинди максатлар белән эшләнелүе аңлашыла инде, аны әйтергә, вслух әйтергә кирәк тә түгел. Әмма мин күбрәк куркам халыкның менә шундый дәүләт тарафыннан шундый подачкага дип әйтик инде, менә сезгә выбор бирәбез, сайлау бирәбез, сайлагыз, теләсәгез 2-не, теләсәгез 3-не, 4-не, шуңа алданып, рәхәтләнеп сайлап утырырлар дип бөтен шыбык-шы нәселләрен казып чыгарып. Ахыр нәтиҗәләр ясауның төгәл ничек булачагы бер төгәл билгеле түгел. Росстат әйтүенчә, иң беренче графада кайсы милләт сайланган, шул милләтне исәпкә алачакбыз дип әйтәләр. Әмма бу шандыр бетерми, һәм шулай ук ни өчен алар мондый адымга барырга булганнар? Аларның сүзләренчә, ягъни Росстат сүзләренчә, бу галимнәргә, этнографларга дип әйтик инде, Россиядагы милләтләрнең торышын һәм катнаш гаиләләрнең үзенчәлекләрен өйрәнер өчен, фәнни эшләр язар өчен, ниндидер нәтиҗәләр ясар өчен кирәкле мәгълүмат булачак дип әйтәләр. Шандык. Әмма барыбыз да аңлыйбыз моның ни өчен кирәкле әйбер икән, һәм бер үк
зинһар өчен аңлы рәвештә эшләсәк иде. Әле октябрьгә кадәр вакыт күп, шуңа күрә моны продумать итәргә, башта уйларга вакыт күп. Халыктан этләргә күчәм. Этләр өчен ашау җитештерүче Münster Milling компаниясының генераль директоры Мич Фильдерхоф үзе җитештерә торган продукция белән бер ай тукланып караган һәм бер ай тукланып ниндидер төшке аш вакытында ашап карау турында гына сүз бармый, гомумән бары тик этләр өчен ризык белән генә тукланган. Һәм үзенең сүзләренчә, хәзер аның сәламәтлеге яхшырып киткән, ул бераз 1-2 килограммга ябыккан, чәчләренең сыйфаты яхшырган һәм гомумән үзен яхшы хис итә икән. Әлбәттә, беренче көннәрдә аңа бераз кыен булган, әмма алга таба аңа бу ризык хәтта ошый да башлаган. Ни өчен бу моны эшләгән? Аңлашыла инде үзе җитештерә торган продукцияның сыйфатлы булуын, файдалы булуын дәлилләр өчен. Бик шәп, кызыклы инициатива. Монда дәүләт кемнәр чиновник ничек була татарча? Дәүләт эшлекләре булсын. Дәүләт эшлекләренә законопроект кабул итер алдыннан яки кабул иткәч, шул законопроект буенча яшәп карарга тәкъдим итүчеләр искә төшә. Моны бездә дә кулланып карарга була. Һәм тәмамлыйбыз шоколад белән. Statista Греция агентствосы төрле ил кешеләренең шоколад ашау, үзләре ашаган шоколадның күләмен һәм шоколад ашау үзенчәлекләрен җыеп рейтинг төзегән. Иң күп шоколад ашаучылар Швейцарияда икән. Алар бер кеше елына 8,8 килограмм шоколад ашый икән. Бу аңлашыла да кебек инде, чөнки Швейцария шоколад җитештерү буенча алдынгы урыннарда тора. Гомумән шоколадның сыйфаты буенча алдынгы урында тора. Таблерон шоколады турында беләсездер инде. Икенче, өченче урында Германия һәм Англия. Россия әлеге рейтингта 7нче урында тора икән. Россиялеләр елына 4,4 килограмм шоколад ашыйлар икән. Һәм монда шоколад ашау күләме генә түгел, үзенчәлекләре дә исәпкә алынган. Мисал өчен, Бельгияда шоколадны базилик һәм помидор белән ашыйлар икән. Чехиядә сыра белән, ягъни пиво белән бергә ашыйлар. Брюссельдә шоколад балыкка өстәмә, ягъни гарнир буларак китерелә икән. Япониядә шоколад янына васаби китерәләр. Минем тулай торакта күрше бүлмәдә торган кыз кара бодайга варенье тугла башлый иде. Сау